Тапшыруның алдагы котлау сәламен без зур Ширклей авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 35 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Ильясов Сәүбән Рәшит улы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны газиз әти-әнисе Айша Миралиевна һәм Рәшит Абдулсамятович, яраткан тормыш иптәше Гөлнара, балалары Ильяс һәм Динә, кайнанасы Сания, кайнатасы Илхан, апалары Әлфия һәм Фатыма гаиләләре белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең яраткан кешебез көтеп алынган, нәсел дәвамчыбыз, бик кадерле балабыз булып 1986 елның 19 ноябрендә дөньяга туа. Бала чактан ук ул авыл җанлы, тормыш җанлы, хезмәт сөючән ир-ат булып үсә. Олыгайгач, яраткан киленебез белән гаилә корып, бик матур яши башлыйлар. Мәхәббәт җимешләре булып 2 татлы балалары туа. Улыбыз үз гомерен тулаем гаиләсенә багышлады. Көне-төне бар мәхәббәтен без әти-әнисенә, яраткан хатынына һәм балаларына бүләк итеп гомер кичерә. Аңа аның өчен олы рәхмәтебезне белдерәсебез килә. Кадерле ирем, туган көнең көнне, минем ихлас сөюем хакында ярату сүзләре кабул ит. Әгәр бу тормышта рәнҗеткән булсам, зинһар гафу ит. Мин сине бик яратам һәм хөрмәт итәм. Миңа матур балалар бүләк иткәнең өчен дә олы рәхмәт сөеклем. Ярый әле син бар әткәй, өебезнең нуры, кояшы син. Балаларым дип җан атасың. Син безнең белән гел уртак тел табасың. Кирәк вакытта киңәшең белән дә, шелтәң белән дә туры юлга бастырасың. Без мең рәхмәтле шундый әтиебез булганга. Алда да шундый ук матур, акыллы, уңган һәм сабыр булып кал. Без сине бик яратабыз, кадерлебез. Кадерле улыбыз һәм киявебез, сабырлыгын, киң күңеллелеген, безне һәр вакыт аңлавың өчен ихластан рәхмәт сиңа. Яшәү теләгең, ашыйсы ризыгың өзелмәсен. Яраткан тормыш иптәшең, балаларың янәшәсендә, алда да бәхетле килеш яшәргә язсын. Сау-сәламәт булып, мәңге арабызда яшә. Бүген безнең энебезнең матур гомер бәйрәме. Аңа диеп җыеп куйдык күркәм теләк бәйләме. Бу бәйләмдә чын күңелдән төрдек бәхет, шатлыгын. Я бер Аллам, бирче өстәп гаиләсенә саулыгын. Энебезне ак биләүгә тугачтан тергән идек. Безнең бәхеткә туган бу алтыныбыз дигән идек. Бүген дә син безнең өчен бары сабый баладыр. Дөрес, гомерләр әкренләп үтеп китеп барадыр. Шуңа күрә һәр бер көннән яшә син ямен табып, һәр минуттан гомереңнең ләззәтен генә татып. Улым минем, уң канатым, ул иң олы ярдәмчем, минем өчен ул иң дөрес һәм иң төгәл киңәшчем. Күп нәрсәне сиңа гына сөйлим, энем кадерлем. Белсәйдең никадәр мин сине сөям, бәгырем. Бүген синең туган көнгә шатланышып киләбез. Безне анда киң күңелле энебез көтә, беләбез. Шуңа менә кабул итсен бездән матур теләкләр, моңлы җырлар бездән булыр сиңа олы бүләкләр. Кадерле Сәүбән Рәшитович, якыннарыгызның җылы теләкләрен шундый ук матур эчтәлекле җыр дәвам итә. Бәхетле булыгыз, туган көнегез котлы булсын. Туганым,
Ясан үй түрің Шаулап үсін шешкегілер Ямлендіріп ғымыры